Россияның хезмәт министрлыгы карары нигезендә түрәләр 1 апрельгә кадәр социаль челтәрдәге барлык аккаунтлары хакында декларация бирергә тиеш. Әлеге яңалыкны дәүләт хезмәткәрләре һәм киң җәмәгатьчелек ничек кабул итте? Эфирда Таяның ноктасы тапшыруы. Исәнмесез? Хөрмәтле кунаклар, әлеге яңалыкны менә сез дә ишеткәнсездер һәм беренче сорауны гомумән һәммәгезгә дә бирәсем килә. Ничек уйлыйсыз, бу дәүләт хезмәткәрләрен ничектер чикләүме, тәртипкә салумы, аларның социаль челтәрдәге актив тормышын ничек кабул иттегез үзегез? Мин әйтер идем, дәүләт хезмәткәрләрен саклау бу. Дөресен әйткәндә, алар исеменнән чыккан аккаунтлар бар. Декларация биреп, сен әйтә аласың үзеңнең нинди аккаунтта торганыңны. Тормыш шулай көйләнгән хәзер социаль челтәрсез яшәп булмый. Жүгесәң халыктан җыра кирәк күп синең бәя дә бирү шуннан бара. Шуның өчен мин аңлыйм моны хезмәт министрлыгы бөтен дәүләт системасында эшләгән бөтен хезмәткәрләрне дә саклау. Димәк, фейкларны бетереп, официаль аккаунтлар калдыру турында әйтәсез инде сез. Бу дөресен әйткәндә, кешегә дөрес информация бирү. Халык белергә тиеш. Бу җитәкче, бу хезмәт кешесе нинди аккаунтта яши, и ул аккаунтка ничек язып бирергә, язып җибәреп җавап алырга. Миңа калса, ул кеше хукукларын кимсетү, чөнки чиновниклар да, түрәләр дә бит инде халык. Шулай бит. Алар да шул гражданнар, аларның да шәхси тормышлары бар, приват тормышлары бар. Шуңа күрә аларны шулай кимсетү миңа калса, бөтен яктан былай да аларда теге яктан инструкция, монда бармагыз, тегендә әйтмәгез. Алар былай да инде мондай нигә? Тагы да кысып бетереп, аларның гомумән хукукларын югалтты дип әйтәсез. Түрә бит ул гади генә аппарат түгел, ул биоробот түгел. Аның иҗади тормышы да булырга тиеш. Хукукларын да, хәтта кануннарын язырга да анда иҗади процесс барырга тиеш. Мондай алай итеп тә булмый. Менә безнең илдә хәзерге вакытта ике бүлеш бара. Ярлылар һәм байлар. Минем үземнең кандидатский буенча байлар һәм ярлыларны санадык. Алар уже бүленә башладылар һәм безнең шушы кайбер түрәләр үзләренең шомадан тыш арттырып җибәрәләр. Менә шундагыча бит инде. Менә һәрбер караган кеше, простой кеше, авыл кешеләре, үзең белән бергә эшләгән җитәкчеләр менә шушылай иттереп җиреп, калганнары бит инде алай иттереп җыри алмыйбыз. Һәрбер кешенең дә шулай җырисе килә, шулай иттереп алар шикелле барасы килә, кайтасы килә. Сез бу ягын карыйсыз, икенче яктан караганда ул шундый кеше. Ул менә Наталья Фишман ошарга пешерә, ялда әйтә. Анда аның бөтенесендә бит халыкка күрсәтәсе түгел, пешерсен, ошарына да пешерсен. Но үзенең рәхәт вакытын бит инде бөтен кешегә дә ачып саласы түгел. Ул бит аның ичке тормышы. Теләсә нәрсә эшләсен, ну бөтен халыкка чыгармасын ул аны. Аларның һәркемнең үз шәхси эше, уларның ашарга, нәрсә ашаганын, ничек яшәгәнен күрсәтүе аның шәхси эше. Аңа чикләүләр кертергә ярамый. Мин, мәсәлән, интернетка менә мондай яңа канун уйлап чыгарып, интернетка шуны чикләү кертүне ниндидер чикләүләр дип кабул итәм. Һәм интернетны кысу, һәм кешеләрнең хукукларын кысу дип саныйм. Менә бу мөмкиндә эш урыннарында кешеләр эшкә алганда үзләренең судта булганнармы, хөкем ителгәннәрме дигән белешмәне каядыр барып, чираттырып алып кайталар. Хәзер укытучылар тулаем чираттырып, аны хәтта эшләгән укытучылар менә күптән түгел генә әле минем хатыным барып чираттырып алып кайтты. Менә шушыны кирәкмәгән эшләр эшләнә безнең илдә. Кирәкмәгән вазгыять безнең башка проблемаларыбыз юк микән әллә дип башлатам мин. Бүгін студияда кемнең аккаунт юк социаль челтәрдә? Менә булган кешеләр. Барыбызның да бар. Барыбызның да бар. Сезнең исемнән башка кеше чыгарга мөмкинме? Мөмкин, әлбәттә. Юк, мөмкин. Монда верификация дигән әйбер бар. Сезнең гарантия бармы? Сезнең исемнән кемдер социаль челтәрдә һәрбер кеше мин үзем декларация бирәм. Чөнки минем социаль аккаунтым бар, мин шуның белән яшим, миңа килә бөтен халыктан мөрәҗәгать килә. Мин аны менә безнең тапшырып бетә, мин карыйм, килгәненә җавап бирәм һәр вакыт. Ул кирәк, без шул башкача була алмый. Телефон булмаса, ирекле булырга тиеш. Элек телефон булмаса без яши алмыйдык. Хәзер берәү дә телефонсыз да яшәмый. Без шул чорга кирдек. Социаль челтәрдә яшәргә мөмкин, мәҗбүр булачакбыз. Һәрбер кеше. Минем мәсәлән бүгенге көндә, әгәр дә минем ниндә булса социаль челтәрдә үземнең аккаунтым бар икән, минем анда шәхси тормышымы эш беләмәйм. Ләкин ни өчен мин бүгенге көндә кемгәдер ул информацияны, ул мәгълүматны бирергә тиеш. Чөнки минем турымда ул мәгълүмат инде күптән бар.
Кирәкле органнарда ул инде Хезмәт күптән бар. министрлыгы Әйдәгез, бу бит инде әйтә, саклар өчен, дәүләт хезмәткәрләрен саклар өчен сез риза булгансыз үзегезнең мәгълүмат бирү турында, үзегез турында. Һәрбер кеше булай да уже риза булган. Аның белән сүз бармый Мин бит. бит әле риза булуым белән, әгәр дә мин инде булса аккаунт булдырам икән һәм инде булса бер бит алып барып, анда үз яшәешемне, тормышымны күрсәтеп, бу әле минем анда декларация бирергә тиеш дигән сүз түгел. Минем мәсәлән бирәсем килмәде бүген. Шуңа карап мин бүгенге көндә эштән китәргә тиеш булачакмын. Әле аның бит законның икенче ягы да бар. Хәзер син шушы аккаунтларга әллә ниләр чыгарып хөкүмәткә ошамаса, ул бит инде эштән дә җибәрергә була. Мәсәлән, хәзер минем аккаунтка бер кеше куйды ди, мин аны доказать итә алмыйм, әйтә алмыйм бит. Аны дөрестән дә мин куйды дип. Кешене эштән азат итәргә дә бик җайлы бер. Җәмәгать бүген фән технология казанышлары бик куәтле, бар нәрсә күз алдында. Шуңа күрә бу инде ачыктан-ачык күзәтеп тору өчен куелган әйбер дип саныйм. Тагын бер Ә моңа куркыныч кадәр әйбер бар. күзәтмәйделәрме? Әйе, менә шуны әйтәм бит. Тагын бер куркыныч әйбер бар. Икенче адым буларак парольларны бирегез, Әйе. фәлән бирегез, тегесен бирегез, анда Нәкъ мин әйткәнчә килеп чыга бит инде. Телефонын бирегез, фәлән шулай китә ул. Отдел кадрга биргәч парольне мин кемгә ышанам соң? Марсель әфәнде, менә сезгә кагылмыймы әллә әлеге проблема? Сез тыныч кына. Белесезме, безнең менә бөтен законнарда, бөтен менә инициативаларның, име бар яхшы ягы да, бар яхшы түгел дә ягы. Кемгәдер ул шый, кемгәдер шамый. Име, ну, менә күбрәк әйтсәк, бу бит инде чиновниклар өчен. Мин считаю, ул шулай буларга тиеш. Чиновниклар безгә эшләргә тиеш. Менә үзен эшен белән эшләргә тиеш, эшләсен, карасын. Аннары бит безнең ниндидер информация бар. Менә мин үзем Әйтик, эштә әйбәт эшли, военное әмма училище монда- бетердем, име, военное училище. Минем сразу, мин бетергәнче миңа бирделәр икенче допуск секретности. Значит, мин аны ярамый әйтергә монда. Безнең бит хәзер инде свобода булгач, каждый кеше үзенекен күрсәтә. Дөрес әйтәсез. Кемдер булай күрсәтә, бу кемдер тагын булай күрсәтә. Ул да дөрес әйтә, потому что кем нәрсә инде күрсәтә, тегеләр карыйлар да ачу килә, менә булай да бүлә. Шуның өчен, конечно, менә каждый үзенең эшендә, үзенең эшен белән эшләргә тиеш. Оннан гына да түгел. Менә хәзер элеккеге без яшь вакытта хөкүмәттә эшлиләре менә башта кичкенәдән башлап үсәләре. Хәзер яшь кешене китереп куялар. Ул үзен бик зур начальник иттереп саный, һәм ул аны мактана башлый, күрсәтә башлый. Бер 5-6 ел эшлидер, ул 7 ел эшлир, 8 ел, аннан соң куя барасы кешенең билгеле түгел. Менә элек безнең заманда китереп куялар, начальник 50 яшьтән соң министр булалар. Хәзер 25 яшьлек министр, ул сразу ничек күрсәтмәсен, мактанырга кирәк, ул яшь качагында мактана торган вакыт бит инде ул. Бар бит безнең яшь дәүләт хезмәткәрләре, алар бик яхшы эшлиләр. Алар сәләтле кешеләр бар. 80 яшькә җиткән кеше дә, кешенең дә кайвакыт акылы керми, шулай бит. Культура дигән әйбер бар. Чыннан да, Без шома. инде социаль челтәрдә ничек язырга, ничек мөрәҗәгать итәргә, безгә культура җитеп бетми җәмгыятьтә бүгенге көндә. Без инде тыйганчы культура өйрәтсәк, ничек итеп сөйләшергә, ничек итеп мөрәҗәгать итәргә, ничек итеп җавап алырга, кешене рәнҗетмәскә. Бик күп безнең сорауларыбыз булды. Безнең әле видео язмаларда бар, башка кешеләрдә кушыласы килә. Әйдәгез әле башка фикерендә белеп узыйк. Хәерле көн, Венера, хәерле көн тапшыруда катнашучылар, хәерле көн милләттәшләр. Бүгенге тапшыруда күтәрелгән проблема ул гаҗәеп актуаль һәм шулай бик катлаулы да. Мин иң беренче чиратта бу хакта ишеткәч, бу проблема хакында ишеткәч, бераз аптырап та калдым. Чөнки без Конституция буенча, Россия законнары, Татарстан законнары буенча ирекле җәмгыятьтә, демократик җәмгыятьтә яшибез. Ирекле җәмгыятьтә, демократик җәмгыятьтә иң төп принципларның берсе ул сүз иреге. Бу контрольдә кем өчен кирәк? Нәрсә өчен кирәк? Әгәр дә инде ул дәүләт хезмәткәре икән, ул бит инде дәүләт тарафыннан, халык тарафыннан ышанычлы кеше булырга тиеш. Аны бит инде яисә халык сайлап куйган, яисә инде җитәкчеләр билгеләп куйган. Алар инде бик тә әзерлекле кешеләр, төрле илекләрдән үткән кешеләр булырга тиеш, имтиханнар тоткан кешеләр булырга тиешләр. Шуңа күрә аларны нидер тыю юлы белән генә, нидер бер кысага кертергә тырышу, ул минемчә бүгенге көндә бик мөмкин эштә түгелдер. Дөрес, сүз иреге дип теләсә нәрсә сөйләп бирү, ул шулай ук дөрес нәрсә түгел. Һәр нәрсәнең чамасы булырга тиеш. Бу хакта инде Коръәндә язылган, һәр нәрсәнең чамасы булырга тиеш дип. Әгәр дә без нәрсәләр сөйлибез икән инде, билгеле без халык алдында да, дәүләт алдында да, законнар алдында да җавап тотарга тиешбез.
Инде менә бу социаль селтәрләрдәге безнең адресларыбыз, исемнәребез, кушаматларыбыз, анда ниләр язуыбыз, нәрсә язуыбыз билгеле инде бу ул кадәр катгый контрольдә булырга тиеш түгелдер. Иң беренче чиратта кеше үзен үзе контрольдә тотарга тиеш. Бездә кичкенәдән әби бабайлар өйрәттеләр, нәрсә ул яхшы, нәрсә ул начар. Әзрәк үскәч институтта өйрәттеләр уголовный кодекс дигән нәрсә. Начарлык эшләсәң нәрсә булачак. Менә шушыны кайда ул шикләр билгеле, кайда ул начарлык була, кайда ул начарлык түгел әле. Әдәп, сыйныфта әдәп, кечкенәдән кешене тәрбияләр кирәк. Әлбәттә анда интернетны җайга салырга кирәк. Интернет ул шундый пычрак урын, анда нәрсә генә юк. Мин менә шушы шикләүдән бер генә яхшы әйберен күрәм. Менә ул әлбәттә анда кирәк, чөнки интернетта җыен бозыклык интернетта тарала. Педофиллик, башка нәрсәләр җыен бозыклык интернетта. Менә шуны күзәтү өчен, шуны әзрәк тагын да күзәтү өчен дәүләт хезмәткәрләреннән башларга кирәк дип әйтәсезме сез? Дәүләт хезмәткәрләре аларга якынрак. Аны икенче әйберсе бар. Менә шушыны гына әйтим. Менә шушылай шушы әйберне оештырып, тагын бюрократик әйбер катлана. Менә бу иң кызыгы, кем соң моны контрольдә тотачак, кем карый моны? Моны отдел кадрын кем карарга? Закон нигезендә отдел кадры булачак. Бу структура астыннан тагын бер структура булачак. Аннан соң барбыр шул не әйтмешли, парава әйтмешли, бер бюрократик бер нигә шау-шуга килеп чыгачак. Демәк, син уйлыйсың, моны айрым структура булыр дип. Син уйламыйсың, бу һәр кешенең эшләгән урында үзенең шул әлегедәге баягы отдел кадры. Юк, бюрократиянең аның табигый ние бар, табигый язмышы бар. Ул үз-үзен күзәнәк кебек нитә. Бик күп сорауларыбыз, чыннан да хөрмәтле кунаклар, бик күп. Әйдәгез әле реклама чыгарылышыннан соң без аларга җавап табарга тырышырбыз. Татарстан Яңгасыр каналында таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Демократия дибез. Менә чит илләрне карасак, аларга карыйбыз да, бездә демократия 10 ел элек башлангандыр, 5 ел элек башлангандыр. Бөтенес Америка белән чагыштыралар. Алар инде ияләнеп беткән, без әле аңар ияләнмәгән бит. Без аны аңлап та бетермибез ул демократия шын икәнен. Анда хәтта законда интернет турында сүз бара. Иркенлеккә бирелде икән кеше бөтенесе чыгып китә. Әйдәгез әле без менә без әйдәгез хөрмәтле кунаклар шикләр турында сөйләшеп китик. Шикләрне кем билгелисен? Кайда соң ул менә шик? Менә бу миңа ярый, менә бу кысалар име? Бу ярамый. Һәрбер кешенең тәрбиясеннән килергә тиеш, инде аны мәҗбүр иттереп кенә булмый. Ул нормаль, алар өчен нормаль. Менә минем халыбым шушындай гына. Мин менә шулай гына уйлыйм. Ә менә сез менә зуррак иткенлектә масштабта уйлыйсыздыр бәлкем. Ул кем билгели? Ул дөрес әйтә, чөнки менә шуның өчен уголовный кодекс кына каламында бүтән нәрсә белән берничә кешене аны калыпларны кем билгели? Аны булмый шикләп бөтенәй. Раз керткәннәр икән шушы интернет кергән икән инде ул безгә. Элек юк иде бит андый нәрсәләр. Кеше бер-берсен турыда беләдер. Хәзер ачыктан ачык әйтәләр бит инде алар. Шикләр сөйләшә башладык. Кайда шикләр дип. Менә әйтик, гади шикләр табырлар, менә кем анда утыра, кем карый, менә отдел кадры кемгә бирә. Менә бер сорауга, менә мин әйтик, мин түрә динде, менә әйтик күз алдына китерик, мин дәүләт хезмәткәре ди, һәм мин мәсәлән су куйну костюмында чыгаламы? Бу ярыймы, юкмы? Менә бу ни дәрәҗәдә мин мәсәлән үземнең аккаунтымда фото куялам. Менә ул нәрсәгә бара тагын әйтәм бит инде. Менә сез аны куйырсыз. Инструкция бар. Сез аны куйырсыз. Моны ярамый. Һәрберсенең инструкциясе бар. Сез аны куйырсыз менә үзенең купальникта. Сез аннары отдел кадрга чакыралар да, анда бер иптәшләр әйтерләр. Мин яхшы эшлим. Әйтик, мин яхшы эшлим. Таләпләр бар. Менә бирәсез. Әйбәт итә. Менә без монда әйбәт нормаль формада килеп чыгара тиешле. Я калса чиновникка иреклек бирергә кирәк. Дөресен әйткәндә, менә сез укытучы булсагыз, мин сезне хупламыйм. Балаларга ясилдә тәрбияче булсагыз, мин сезне хупламыйм. Врач булсагыз, хуплам. Артист булсагыз, никаких вопросов. Шуңа да артист белән генә нитеп булмый, артист һаман артист радилар алар. Бар бит водный артисты. Ничек инде менә спектакль куябыз. Бар артистлар сәхнәдә чыгыш ясыйлар. Без дәүләт хезмәткәрләр турында сүз бара. Шуңа әйтәм бит, дәүләт хезмәткәрләренең үзләренең бар авторитет, престиж дигән ягы бар, аннары бар бит таләпләре бар. Ул таләпләрне бит без үтәргә тиеш. Ничек тә сез дәүләт эшенә барасыз икән, сез кысасыз үзегезне. Барсында кысарга тиеш. Син беләсең, син барасың икән, син дәүләт эшенә барасың икән, син инде 8 сәгать кенә түгел, 24 сәгать контрольләп торырга тиешсең үзең. Спектакльләрне чыгарабыз бит.
Безгә бер кешедәген килеп, син моны куй, монда шишене бир, монда киене бир, аның бит берседәген үзебезнең шушы режиссер белән директор, әгәр без уже режиссер әйтә башласа да артистлар каршы килә башлый. Ничек инде без татар кызы, мәсәлән, шушылай иттереп мин җөрергә тиеш дигән сүз дә бар бит. Ул һәрбер кешенең тәрбиясе менә Илфат әйткәндәй. Сез җитәкче буларак сез дә аны контроль итәсез, шулай бит? Әйдәгез әле без моңа тагын әйләнеп кайтырбыз, тагын бер видео язма бар. Исәнме, Венера? Исәнмесез анда сөйләшүче коллегалар? Дәүләт түрәсенең интернет челтәренә үз исеме белән чыгуы, социаль челтәрдә бит ачуы һәм бу битнең адресын үзенең исемен, үзенең хезмәт урынына әйтүе бу нормаль таләп, табигый. Хилаф әйбер түгел бу. Ләкин ни өчендер чиновниклар гомумән сирәк чыга. Үз исеме белән чыгулары да сирәк. Сәбәбе шул троллингтыр инде. Мөгаен нахак бәләягарлар, хурларлар, гөнаһымны белерләр дип куркалар. Һәм җитәкчеләр дә аларның синең аркада безнең оешмага зыян килә дип тә шүрләргә мөмкин. Нәтиҗәдә маргинал катламнар, ниндидер җәнҗал яратучылар күбрәк очрый минемчә. Нормаль кешеләр һәм демократик фикерле, хукукый яктан грамотный булган кешеләр күбрәк чыкса икән социаль челтәргә. Ул акыллы җыелыш, төпле митингка әйләнер иде. Түрәләр анда катнашырга тиеш, чөнки ул халык белән аңлашу, халыкка үзенең фикереңне әйтү һәм халыкның кәефен белү. Бу канун кабул ителсә, әлбәттә, элеккечә калыр инде. Күбрәк кеше исеме белән чыгу һәм бөтенләй чыкмыйча пысып-пычмактан тору. Шуңа күрә бу таләпне мин Мартышкин труд, маймыл хезмәте дип уйлыйм. Ачыктан-ачык яшәргә өйрәнергә кирәк һәм ихлас кешеләр ихлас рәвештә үзара сөйләшсә, җәмгыять сәламәтрәк булыр иде. Аның бер нинди зыяны юк, дөрес әйтә бит инде. Бер нинди зыяны юк. Чыксыннар, но һәрберсе үзенең эшенә карап, үзенең эшчәнлеген чыгарсын ул. Яхшы, һәрбер мәсәлән чаңгы шулай икән, ул чыгарсын уланы. Чаңгы ул бит инде нинди яшәү рәвеше, бөтен җирдә дә чаңгы шуларга була. Безнең бу тапшыруга ничә тамгасы, плюс тамгасы куела? 12 микән. Менә шушы законны кабул иткәннәр иде заманында. 12дән зуррак инде. Телепрограммага плюс тамгасы куябыз. Менә аның ни файдасы булды? Һәм шушыны күзәтеп утыралар. Менә мин газета чыгарам, газетада телепрограммага надзор оешмасы бар. Телепрограммада плюслар туры килә микән, саннар туры килә микән. Менә шушындай бер өстәмә мәшәкать, өстәмә вазифа уйлап чыгарып яталар. Бу тыюлар ничек уйлыйсыз? Эшнең сыйфатын арттырырмы? Нәрсәнең сыйфаты, нәрсәне анда эшнең сыйфаты артмый. Безгә дәге мәсәлә менә театрны куябыз, 2+3+ кайберләре килеп әйтә, ник сезнең 6+. Аның 3 яшьлек 3+ дип куйсаң, 3 яшьлеге аңламый спектакльне. 6+ дисәң аңлый башлыйлар. 12 значит, алар уйлар 12 яшьлек карарга тиеш түгел дип. Монда аның белән генә билгели мәсәлән. Килеп чык. Марсель әфәнде, сезнең фикерегезчә, ул арттырырмы сыйфатын, эшнең сыйфатын? Менә аның файдасы булмастыр инде. Неччина әйтсәң. Менә мин аны бу менә шул постановлениеның инде, законның инде, или распоряжениеның җирәк белән мин аның против инде, конечно. Шул җирәк белән, җирәкне кулсаң. Ну баш белән мин аның турында, шул закон турында. Ул бит улдан нәрсәдәндер килеп чыккан бит. Димәк, түрәләр бөтенсендә бик матур тотмый. Ул баягына бит чыкмыйлар безнең. Шуның өчен әйтәм бит. Ул кирәк. Сез аның турында бармай. Монда гомумән тыю дигән принциптан без китәргә тиешбез. Тыюдан, гомумән тыябыз. Менә канун кабул итәләр икән Дәүләт Думасы, һаман тыялар. Фәлән ярамый. Нине икътисадны үстерү өчен иҗади ниләр кирәк? Шулай бит инде, ачышлар кирәк. Нине фәнне үстерү өчен шундый сәләтле кешеләр кирәк. Сәләтле кешене шул ук безнең Иннополисны алыгыз. Әгәр дә сез аларга менә монда забор куясыз икән, монда забор куясыз, үсеш булмый. Сингапур үсә, чөнки тыюлык юк анда, тыюлык юк. Иҗади принциплар анда хөкем итә. Менә бездә дә шундый булырга тиеш. Тыярга кирәк түгел, бәлки инде булса эшләр өчен шартлар тудырырга кирәктер. Бүгенге көндән, тыйдык дибез, мәсәлән, яздык тый укытучыларга эшкә киемнән чыгарга ярамый, тагын башкасы, ләкин бит алар чыгудан туктамады. Алар һаман бүгенге көндә социаль челтәрдә һәм безнең балалар, яшьләр үзебез дә аны карап торабыз. Бу сыйфатны берничек тә үстермәячәк, чөнки әлеге гомумән социаль челтәрләр безнең тормышка башкача килеп керде. Без анда күпмедер дәрәҗәдә бәлки кайвакыт эштән арынып алып, менә без дә гади кеше икәнлегебезне күрсәтәсебез килә. Безнең дә ниндидер
гаилә тормышын, әти-әниләр белән булган ял вакыты безне күрсәтәсебез килә. Бу гомумән сыйфатка ничек китергә мөмкин? Яхшырак яз, татарча бел, хатасыз яз. Ләкин аңа матуррак төшер, фотоңны матуррак төшер. Язылмый, матур төшерелмый, сыйфатлы ясалмый. Аның өчен чыннан да өйрәтергә кирәк, ничек итеп әлеге социаль челтәрләр белән кулланырга һәм эш өчен шартлар булдыра. Чиновниклар сезнең белән соглашаюсь, сезнең белән дә Руслан соглашаюсь. Дөрес әйтәсез, өйрәтергә кирәк. Ә менә безнең бит анда чиновниклар стә, кем аны әйтә, өйрәтергә вакытлары юк. Нә тиз генә аларның кирәк. Нә тиз генә булсын. Тиз генә әйдәт, нә тиз генә ябып куябыз бөтенебезне кысап. Нә тиз генә булай ясыйбыз. Дөрес. Шуның өчен воспитательләргә аларның вакыт юк. Вакыт юк. Дөрес әйтәләр. Менә без бит инде 80 ел, 70 ничә ел Советский Союзда тордык, аннан раз китте. Хәзер анархияда торабыз. Анархияда торабыз. Безнең рынокта түгел. Менә аны мин түгел, мин как представитель оппозиционной партии әйтәм. Хәзер, безнең даже Губайдуллин менә председатель ЦИК әйтә. Мы демократия әле әкренләп кенә ползем. Шуның өчен кая әле ползем шул. И бардак ясарга бөтенләй ярамый, бөтенләй. Бардак. Анархияны бөтенләй ясарга ярамый. Понимаете, шуның өчен бөтенесе ярамый дигән сүз, бөтенесе дә эшләмәскә дигән сүз түгел. Әнә хәзерге икенче укылышта кабул иттеләр. Ринат дигән сүз исемне кушарга ярамый, Рамил дигән кушарга ярамый. Ул бит инде хәзер бөтенләй икенче төрлегә килеп керә. Бөтен нәрсә ярамый дигәч бит инде революция дип. Айрым канун чыгарасы кирәкми. Булай бит, нәрсә аның айрым. Хәзер гомер буе кеше шулай яши дәген. Башка проблема. Гади халыкның киресенчә ачуы килмиме соң? Безнең проблема беткән мәллә менә шушы гына хәзер. Менә нәкъ минем сүз килеп тә чыгайны, бөтенесе менә күпме менә хәзерге хәлләрнедән соң менә шушы теге акча мәсьәләсендә без кешенең шундый карашы үзгәрде хәзер. Менә җыелышларга барасың, кешенең күзендә ышаныч бетте. Ничектер икегә аерылды тормыш. Алар үзләренчә яши, теге кеше үзләренчә яши. Менә шуңар күрә бик авыр заманда яшибез. Яшьләргә дә бик авыр, алар аны чыгарырга тиеш, күрсәтергә тиеш, күрсәтәсе килә. Кризис вакытында чыннан да дөрес сүзләр, кризис заманында киресенчә кешегә иреклек бирергә кирәк. Чөнки кризиста чыннан да кеше зарылана башлый, шулай бит инде. Аның нервысы бетә, ачулана, хәзер тагын тыясыз, монда тыясыз. Аннан соң революциягә китерә ул әйбер. Рафаэль әфәнде, сез менә шушы вазгыятьтә сез хәзер ничектер икенче карашыгызны үзгәртәсезме үзегезнең социаль челтәрегезгә? Без башта аккаунт ачар алдыннан, мин инде һәрвакыт әйтәм, үзебезнең эшләүче, безнең хастаханәдә эшләүчеләргә дә уйлап ачарга кирәк. Уйлап, безнең бар үзебезнең тренер өйрәтә, ничек булырга, ничек фотография эшләргә, ничек төшәргә. Без бит инде теге юл кагыйдәләрендә бозмас өчен укыйбыз. Права алабыз, димме? Безгә бирәләр, без аварияга китерергә мөмкин. Шулай ук мондый да шулык таләпләр. Шулык без бит инде белергә тиешбез, ничек иттереп яшәргә. Бу хәзер юкка чыкмый бер качанда. Социаль челтәр булачак гомер буе. И без аның белән яшәргә тиеш, декларация бирергә тиеш, үзебезне сакларга тиеш. Минем өчен ул саклау. Минем белән эшләгән хезмәткәрләргә дә ул саклау. Үзеңнең минем шул адреста булуым миңа әйбәт. Яңадан башка адреслар килеп чыга икән, аны башка кемдер күрә икән, мин инде судка бирәләм, что ул минеке түгел, ул фейк. Бер яктан караганда ул сезне гади кешеләргә якынлаштыра, шулай бит. Сезгә теләсә кем кирип яза ала. Менә сезнең бүлмәгезгә барып җиткәнче әле күпме җирне узарга кирәк, шулай бит. Ә монда ул турыга сезгә язырга мөмкин һәм сез аны һичшиксез укыйсыз. Ә икенче яктан караганда күп кенә түрәләр өчен бу ниндидер шелтә кебек уйланырга алга. Бер ел элек миңа калса, мин хаталанам бәлки. Кайбер төбәкләрдә гомумән түрәләргә социаль шелтәләрне бетерергә дигән бер губернатор шундый ни кушты. Буйрык бирде. Хәзер чыннан да халык күбесе диярлек инде. Социаль челтәрләрдә актив яза, шулай бит инде. Хәтта мөрәҗәгать итә, хәтта безнең менә Рөстәм Нургалиевич та анарга да мөрәҗәгать итәләр, Инстаграм аша, Твиттер аша, шулай бит инде. Шулай. Вот. Хәзер булар имеш анда нинедер теге иминлек өчен, безопасность өчен буларны бетерәләр. Һәм мин мәсәлән, ничек ул чиновникка, ул түрәгә мөрәҗәгать итә алам. Менә мәсәлән, нигә бер министерствога бару өчен, яисә хастаханәгә бару өчен, язылыгыз динигә, госуслуги дигән әйбер. Анда кирдем,
Анда 3 айга чират. Кирип булмай. Министерствога бардым, деген да язалыгыз дей. Замкнутый круг келип чыга. Шунан да. Бүтін яклап та игътибарны арттырсыннар иде инде диясе Шуңар күрә бит инде. Үзе дә әйтә, бүтән кирмәсе инде, бер чыгып кергәч чыгып китеп булмый дигән сүзе 2-3 мәртәбә кабатлады бит инде конференция вакытларында да. Шуңар күрә анда түземлелек тә кирәк бит әле. Күпме начар сүзе язалар үзеңә, күпме начар фикер ишетелә, үзеңнең кем икәнеңне ачып бирәләр. Анда нужал менә кешенең үзенә карак шушындай үзенә гайбәт аласы килә торгандыр. Начар әйбер чыга икән, аның турында язалар бит. Сразу күреп алалар, каян күреп бетерәләр аны тагын. Аның бит нинди генә сүзләр язмыйлар. Моның инде нәтиҗәсен, хөрмәтле кунаклар, вакыт күрсәтер. Шуны гына әйтергә була. Виртуаль дөньядамы, реаль тормыштамы син, түрәме син, гади кешеме, кем генә булуыңа карамастан да, әхлак кануннары барыбыз өчен дә бер. Шуны онытмасак иде. Исән-имин булыгыз, сау булашабыз.